Роза Хәбибуллина. Яшьлегем серләре. 8 марттан соң Нияз кайгысы да, Рауилә кайгысы да калмады. Мине кытышкыч куркуга салып шулпаным авырып китте. Балам күз алдында сулды. Температурасы 40-ка җитә язды. Ут эчендә ятты мискенем. Нияз шәфкать туташларын чакырып пенициллин кадатты. Бер көн узды, 2 көн. Бер нинди үзгәреш булмады. Температурасы төшмәде. Бала ашамый, эчми, хәтта күзләрен дә ачмый башлады. Иреннәре температурадан кибеп ярылды. Нияз, бала үлә бит, нишлибез дим мин елап. Педиатр чакырырга кирәк. Балалар табибы дигәч, Рауилә була инде ул. Рауилә килгәнче, тәрәзә төпләреннән башлап бөтен җирне юып чыктым. Баламны кузгатмадым. Булай да ак җәймә өстендә ята. Өстемне алыштырып көтәм тегене. Сәгать 11ләрдә йөзе алсуланган Рауилә килеп керде. Аны күргәч, йөрәгем чәнчеп куйды. 3 төн юньләп йокламыйча, авыру баламны карап, мин ябыгып, агарып калдым. Кар кызына охшап торган Рауиләгә карап, үземнең аның белән ярыша алмавымны аңладым. Матур, бер ничек тә инкар итәрлек түгел. Дөресе шул. Рауилә пәлтәсен салып шигәлде. Халат кесәсеннән фениндоскоп алды. Мин аны залга чакырдым. Олы якка чыккач, ул бар җирне күздән кичерде. Китап киштәләрен, стенадагы Шишкин репродукциясен, тәрәзә төбендәге чәчәк аткан гөлне җентекләп карады. Балам күзен ачты да, ак халатлы кешене күргәч елап җибәрде. Кызымны тынычландырырга тырышып алдыма утырттым. Кайчан чирләде? 3нче көн инде. Рауилә шулпанның елавына исе китмичә, бик ныклап үпкәсен, йөрәген тыңлады. Тамак төбен карагач, ангина диде. Рәхмәт әйтеп озатып калдым. Балам үлә дип куркып торганда, Рауилә ангина дигәч эшкә җан керде. Аңа рәхмәтем чын күңелдән иде. Әле моңа кадәр Рауиләне шүлмәкле королева, юбалгы бер ялкау дип санаган булсам, хәзер аның бик җитди эш кешесе икәнен таныдым. Ләкин шир китә, гадәт китми диләр. Кызым сауыга торгач, минем Рауиләгә карата булган мөнәсәбәтем элеккегезгә төшә барды. Аноним хат сумка төбендә йөреп таушалып бетте. Мин аның турында иремә әйтмәдем. Бер көнне Мөнәвәрә керде. Гадәтенчә, бар җирне күзәтеп тикшереп чыкты. Көзге янында калын чәчен төзәтте. Парикмахерга барган идем. Чәчемне артык кыска кискән. Утырганда ук әйттем, югыйсә 2 сантиметр гына кис дип. Нигә? Бик матур бит чәчең. Миңа мондай прическа ярамый. Колакларым олы, менә кара. Ул колак өстендәге чәчләрен бармаклары белән күтәреп күрсәтте. 2 колакның кәстрүл саплары кебек 2 якка тырпаеп торганын күргәч, көлеп җибәрмичә көчкә түздем. Нигә күрсәтә икән ул колакларын? Мин булсам күрсәтмәс идем. Мөнәвәрәнең битен борыны боза. Артык калын, озын, җитмәсә, борын очы һәрчак кызарыбрак тора. Кичә Нияз сәгать ничәдә кайтты? Сизмәдем, йоклаган идем. Кайда булдым диде? Сорамадым, операциядә мазардыр. Операциядә ди менә сиңа. Тегеләрдә туган көндә булганнар. Кемнәрдә? Рауиләләрдә. Каян белдең? Минем алкашта шуннан кайтты, барысын да сөйләттем. Нәрсә диде? Нияз белән Әнвәрне чакырган. Соңрак Хәйдәр килгән. Тагын кемнәр булган соң? Шул инде, Рауилә дә гинеколог Зөләйха. Бергә торалар бит. Икесенә 3 ир. Кайтканда Әнвәр лаякыл иде. Ашамыйча эчкәннәрдер. Син әйт, ничек буларны безнең ирләрдән биздерергә? Әллә җинсаветка бирәбезме? Чакырып пешерсеннәр, андагы хатыннардан ишетмәгәннәрен ишетерләр. Юкны сөйләмә. Әллә Рауилә белән Зөләйха шунда барырлар дип уйлыйсыңмы? Минем анда аяк та басасым юк дидем мин. Мөнәвәрәнең ничек чыгып киткәнен хәтерләмим. Тагын шуның янына барган.
Хайдарны күз буарышыңны йөртәләрдер. Туктарга исәбе юк. Үзәргә кирәк. Икенең берсе. Я ул, я мин. Нияз кайтып кергәндә суына төшкән идем. Эндәшми генә ашарына әзерләдем. Аңа борылып та карыйсым килми. Миңа хәзер ул кадерле түгел. Карчык, бурыч бир әле. Үзең барып ал. Карчык дигән була хайван. Тегене иркәләгәндә нәрсә дип дәшә икән? Ни булды тагын? Кичә сәгать ничәдә кайттың? Белмим, карамадым. Кайда булдың? Эштә. Алдашма. Туган көн үткәреп йөргәнсең сирәлчекләрең белән. Ты не права. Нияз дулкынланганда гел русчага күчә. Туган телебез сүзләрен тиз генә искә төшерә алмый. Менә нәрсә җан кисәгем. Чемоданыңны тутыр да Фахишәң янына кит. Алдашуларыңнан туйдым. Ботың бер тиен. Кеше сүзенә карап, гаиләбезне җимерәсең. Кинәт кенә теге хат искә төште. Сумкадан алып йөзен ыргыттым. Мә, укы. Сүз генә түгел, кәгазе дә бар. Нияз хатны укып чыкты да пошаманга төште. Озак кына дәшмичә тәмәке киратты. Мин бу хатны үземдә калдырам әле. Кем язганын белергә телим. Нигә кирәк ул? Гыйшык тутып йөргәнегезне бөтен больница белә. Бар кешенең дә авызын каплый алмассың. Шуннан соң әрләшә торган сүз байлыгым бетте. Ул чемодан алып чыгып китмәде. Мин аны яңадан кумадым. Ләкин йокларга бергә ятмадык. Яткач бик озак еладым. Ниязга булган мәхәббәтем тәмам сүрелде. Чыгып китсә дә, үкенмәм кебек иде. Икенче көнне мәктәптән Сәлимә белән бергә кайттык. Сүз ара сүз чыгып, гаиләдә булган хәлләрне сөйләгәнемне сизми дә калдым. Юл кыскарак булды. Сүз бетмәде. Соңыннан Сәлимә безне парлап чәйгә чакырды. Сәлимәләргә килеп кергәч, ниндидер җан тынычлыгы чылгап ала. Иендәге әйберләр йогынты ясый бугай. Стенаның тәрәзәсе ягында карават тора. Аңа киҗе мамыктан сугылган шакмаклы кызыл чаршау кырылган. Кабартып җыештырылган урын җиргә ачык төсләрдән сугылган асыл палас җәелгән. Мич арасындагы юангыч янына кызыл башлы сөлгеленгән. Мич алдында агартылган җиз комган тора. Сырлап шилтәрләп эшләнгән шкафта элеккеге заманнан калган савыт сабалар тезелгән. Өстәлгә шакмаклы ашъяулык җәелгән. Сездә борынгыдан калган әйберләр күп икән дидем мин. Инсафның әти-әнисе мулла нәселеннән. Әнисенең бирнәсе бик бай булган. Әле миңа да бер сандык әйбер калган. Ак киҗе мамыктан сугылган җәймәләр үз гомеремә җитәрлек. Әти бик сак кеше. Хатыны үлгәч, әйберсен әрәм-шәрәм итмәгән. Барысын да саклаган. Инсаф белән Нияз шахмат уйнарга керешкәннәр. Өстәл әзер булса да, аларны көттек. Тәмле бәлеш ашап туйгач, җырлап утырдык. Нияз да Инсаф та күңел күтәрерлек кенә эчкәннәр, башлаган шешәләре яртыдан югары калган. Инсаф баянда уйнап җибәрүгә, Нияз җыр сузды. Мендем тауның башына, ник утырдым ташына, нигә күрдем, ник таныштым, хәсрәт алып башыма. Ул җырлап бетергәч, без өчәүләп көлә башладык. Нигә көлгәнебезне Нияз башта аңламый торды. Соңыннан төшенде ахрысы, безгә кушылды. Минем бар белгән җырым шушы, башкасын Гөлчәчәк өйрәтми бит. Инсаф урыныннан торды да, этажеркадан калын гына яшел тышлы китап алып килде. Нияз, менә сиңа бүләк итәм. Монда бөтен җырлар да бар. Тавышы көчле булмаса да, Нияз киләрне моңлы итеп җырлый белә. Ирләр тагын шахматка утырдылар. Без Сәлимә белән кече якта савыт сабаларны җыештыра башладык. Дус булсак та, мин Сәлимә турында бер ни дә белмим. Сез Инсаф белән ничегрәк таныштыгыз? Мин кияүгә картайыбрак чыктым. Институтта читтән торып укыгач ашыкмадым. Ашыкмадым дигән булам тагын. Язмыш эше инде. Армиядә офицер егетем бар иде. Гел көтмәгәндә Инсафка чыктым да куйдым. Ничек?
Инсаф белән бергә укытабыз, концертлар куябыз, танцларга йөрибез. Инсаф чын-чынлап йөри. Ә минем офицер кайтканны манашка булып көтеп утырасым килми. 3 ел элек Инсаф командировкага киткәч, теге офицер кайтып төште. Шундук миңа кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Бу хәбәр таралгач, Инсафның әтисе түрле чанага ат җигеп, минем фатирга килде. Сәлимә кызым, ул нинди сүз таралган халык арасында? Син кияүгә чыгасыңмы ди? Ни итергә дә белмәдем, чөнки егетләрнең икесе дә ашы иде. Бу нинди эш? Мин сине булачак киленем дип йөри идем. Син каян килеп чыккан ул офицер? Кичә Инсаф белән телефоннан сөйләштем. Озакламый кайтам ди. Әйдә кызым, мин сине алырга килдем. Инсаф кайтканчы бездә торырсың да оннан туй ясарбыз. Менә шулай итеп мине кайнатам алып китте. Инсаф кайткач язылыштык. Чыкканыма үкенмим. Аннан артыгын табып табылмас иде. Сәлимәләрдән кайту белән Нияз зарплат алгач Инсафларны кунакка чакырык карчык диде. Бәхетлеләр сәгатькә карамый диләр. Без алай ук бәхетсез булмасак та, гомеребез гел сәгать теленә карап үтә. Әнә Нияз эштән кайтып кына өлгерде. Сәгать 7дә тагын алырга килеп җиттеләр. Берәүнең эше авыртып кергән. Көндез килсә ни булган инде ул кешегә? Көне буе түзеп йөриләр дә кичкә хастаханәгә киләләр. Бер тиенсезгә Нияз төне буе операция өстәле артында торырга тиеш. Нияз киткәч, кызым кисезләнә башлады. Үзем дә аны бәпләп, бишек җыры җырлап янына яттым. Шулпан янында эрегәнмен. Ниязның кем беләндер сөйләшеп керүенә уянып киттем. Кунак бөтен коридорны тутырып тора. Тәбәнәк буйлы, чамасыз юан абый каракүл якалы пальтодан, шундый ук бүректән. Өстен чишенгәч, ул бигрәк тә юан күренде. Үзеннән аракы исе аңкып тора иде. Мөбәрәк абыйның кызына операция ясадык. Аппендицит иянәге белән алып килде. Нияз Салихович молодец. Операцияны бик тиз ясады, диде кунак. Кая карчык, безгә берәр закуска әзерләле. Мөбәрәк абыйны үз күчтәнәше белән сыйлый торам. Нияз Салихович, нишләп шундый чибәр хатыныңа карчык дип эндәшәсең? Кунак мине майлы күзләре белән баштан аяк карап чыккач, уңайсызланып тизрәк кухняга кереп киттем. Закуска әзерлә диюе җиңел. Ә нәрсәдән әзерлисең аны? Өйдә ипидән башка нәрсә юк. Колбаса ясир булса иде. Тик аларның төсендә оныттык инде. Күптән күргән юк. Кибет киштәләрендә тоз белән балык консерваларыннан башка нәрсә юк. Ипине дә булат белән астан гына алып кайтам. Анысы да Хрущев ипие. Кукуруз кушып пешерелгән ләштә. Кая китеп бетте барысы да? Кая ул ак май? Кая ул сыр? Колхозларда меңләгән сыер сауган сөт май заводына елга булып ага. Кая китә ул? Хрущев негрларны ашатадыр. Колбасалар, сырлар Мәскәү марҗаларыннан артмыйдыр. Ярый әле бәрәңге бар. Бәрәңге пешеп чыкты. Кухняга борыннарны кытыклап тәмле ис таралды. Бәрәңгене тәлинкәләргә салып улы якка чыктым. Кунак авырлыгыннан диван сыгылып төшкән. Мондый ук юан кеше күргәнем юк иде әле. Бу абый 2 йомарлам, зур йомры пләш баш һәм кытышкыч юан кырсак. Кырсак астында кыска гына аяклар. Нәкъ балалар әвәләп ясаган кар бабай. Муены бөтенләй юк. Асылынып төшкән 3 катлы ияк күлмәк якасын, хәтта галстук төенен каплаган. Кып-кызыл йөзнең уртасында тишекләр өскә карап торган курнос борын. Ул бик нык ютәлли, сулаганда гыж-гыж килә. Күп сөйли, Нияз тыңлап утыра аргандыр инде. Дәфтәрләремне тикшереп бетергәч, тегеләргә колак салдым. Сөйләшмиләр. Зал ишегенә килеп карасам, кунак ишелгән шүмәлә кебек диванга ауган. Нияз аптырап, Гөлчәчәк, Мөбәрәк абый шушында гына йоклар инде, диде. Нигә аны исереп ауганчы чирттең? Сорый бит. Сәгать 12. Рәхәтләнеп йокыга китә башлаган идем, насыйп булмады. Кунак кытышкыч гырлый. Бугазы тимерче күреге кебек гыжылдый, сызгыра, селәгәе тамак төбенә җыелып чыпыр-чыпыр килә.
Башымны мендәр астына тыктым. Инде гырлавына күнегә башлаган идем, бер заман теге гырламый да, гыжламый да башлады, тып-тын калды. Мин котым очып торып утырдым да Ниязны йолкып уяттым. Нияз, тор, теге абый үлде бугай. Нинди абый? Нинди абый булсын, үзең алып кайткан кеше Мөбәрәк. Икебез дә иелеп карыйбыз тегене. Чырае кирпич кебек. Нияз шалкан яткан Мөбәрәкне кабыргысына әйләндерде. Галстугын һәм күлмәк якасын шиште. Теге авызын чапы-чыпы китерде дә, пар җибәргән паровоз кебек, пырых-парых килеп тагын гырлый башлады. Үлмәй, курыкма, бар, ят, борчылма. Зинһар, яңадан өйгә исерек кеше алып кайтма. Үтенеп сорыйм. Минем әткәй гомер буе эчмәде. Эчкән кеше күреп үсмәдем. Шуңа күрә исерекләрдән куркам да, җирәнәм дә. Иртән уянганда диван буш иде. Теге абый торып чыгып киткән. Ул йоклаган бүлмәдә күңел булгаткыч сасара кыйсы калган. Тиз генә ишекне ачып бүлмәне җилләттем. Кичен эштән кайтканда Ниязның йөзе якты, кәефе яхшы иде. Син миңа кичә сөйләрмен дигән идең. Нәрсә турында? Мөбәрәк абый турында дидем мин. Бу бит теге знаменитый Мөбәрәк абый. Нәрсәсе белән бик знаменитый соң ул. Между прочим, Мөбәрәк абыйны местный Дон Жуан диләр. Юкны сөйләмә. Аңа кем карасын? Хатынын бик усал диләр. Иренең һәр адымын тикшереп тора икән. Шуңа да карамастан Мөбәрәк Шәрипович җаен таба ди. Бер вакыт ул үзеннән күпкә өлкән доярка белән чуала башлаган. Хатыны сизеп алган да ирен сүккән. Уятсыз. Ничек кешедән уялмыйсың, сиңа әни булырлык бит ул. Соңрак Мөбәрәк Шәрипович бик яшь кыз белән йөри башлаган. Хатыны тагын сүгә икән. Җир бит. Ничек халыктан уялмыйсың? Балаң яшендәге кыз белән йөрисең. Тегесен карт дидең, монысын яшь дисең, сиңа ярап булмас инде дигән Мөбәрәк абый. Нияз көлеп җибәрде. Ләкин минем бу мәзәктән көләсем килмәде. Ничек шул гөберле бака кебек кеше белән үбешеп була икән? Җирәнү хисем йөземә чыккандыр күрәсең, Ниязаны акларга кереште. Син уйлама, ул начар кеше түгел. Колхозы районда иң алдынгы, колхозчылары яхшы яши, үз сүзендә тора белә, әйткән икән эшли, булдыра алмаса турысын әйтә, алдалап йөрми. Настоящий мужик. Нияз сүзенә генә карап фикерем үзгәрмәде. Мөбәрәкнең хатыны турында уйладым. Мескен, ничек түзә икән? Усал имеш. Усал булырсың. Мөбәрәк күз алдыма килде. Күлмәге чиста, шалбары стрелкалы үтүкләнгән, аягында ап-пак йон ыек баш, бары җире пөхтә. Хатыны бала караган кебек карый инде шул хыянәтчене. Икътабыз китә ди. Барабызмы? Диде Нияз миңа. Алда үкене булганга мин аның сүзенә ышанмадым. Әйдә киен, ышанмасаң урамга чыгып кара. Бүтән кеше су буена китте. Ышанырга да, ышанмаска да белмичә киенә башладым. Үзем киенәм, үзем Ниязны күзәтәм. Мин киенеп беткәч, кычкырып көләр микән? Алдашмыйдыр. Андый кешеме ул? Һәр вакыт җитди. Шул җитдилеге, тыйнаклыгы өчен яраттым да инде мин аны. Кыяфәте, холкы, барлык сыйфатлары белән хыялымда көтеп алган көмешем инде ул. Язгы аяз күк төсендәге зәңгәрдрап пәлтәмне, биек үкчәле ботинкамны киеп, алсу шарф бәйләп кояшлы урамга чыккач, үземне яз бәйрәменең бер чәчәге кебек хис иттем. Нияз мине киендерергә ярата. Үзе мескен җәен кышын һаман шул студент чагындагы пәлтәсен кия. Су буенда халык сабан туйга җыелган кебек. Ык бызлары дөбер шатыр килеп, бер-берсенә бәрелә төртелә шаулап ага. Җилдә елга агымы белән бер якка көнчыгыштан көнбатышка исә агымны көчәйтеп бызларны куа. Без барыбыз да, яшебез, картыбыз, синең балаларың бит ык. Йомшак чиста суыңда пакланып үскән кеше сине гомер буе оныта алмас. Сакалы агарган агайлар да күңелләре белән һаман синең ярыңда. Сугыштан соңгы ачтан интеккән елларда тугайларың бердән бер оҗмахыбыз иде.
Тәм-том күрмәгән балалар иртә язда юа җыярга йөри идек. Аннан инде кара карлыган, шомырт берлегән китә. Шул турыда уйлап, күңелемнән ык белән сөйләшәм. Безнең янга танышларыбыз килеп туктады. Тәмәке кабызып, паровоз кебек төтенли башладылар. Иснәп торасым килмәде. Су читендәге зур ташка килеп басты. Бу таш мин белгәннән бирле шушында хәтирә булып ята. Килеп баскач та яшьлегем искә төште. 8нче сыйныфта укыганда сыйныфташым Гаяз мине шушы таш янына чакырды. Караңгы төшәр-төшмәс, иптәш кызым Илгизә белән су буена килгәндә, Гаяз бер малай белән көймәдән су түгә иде. Без килгәнне күрү белән көймәне суга этеп төшерделәр. Әйдәгез, утырыгыз. Гаяз инде кояшта кара чутырга әйләнгән. Шәше дә кара, күзе дә, йөзе дә матур кара. Илгизә белән көймәгә кереп утырдык. Гаяз 2 ишкәк белән ишә. Теге малай койрык тота. Көймәне ыкның уртасына сузылган ай сукмагына юнәлттеләр. Ай нурына кыйынып, яз исенә исереп, сөйләшмичә агым белән төшәбез. Кисәк көймә бер урында бетерелә башлады. Без Илгизә белән куркудан кычкырып җибәрдек. Көймә читенә чатырдап ябыштык. Гаязга карадым. Ул каш астыннан елмаеп утыра. Уф, юри куркытканнар икән. Ык өстендә тагын бер көймә күренде. Анда яшьләр күбрәк бугай. Чырчу киләләр. Берәү гармун тартып җибәрде. Җыр башладылар. Мин көнләшеп куйдым. Бездән өлкәнрәк кызлардыр инде. Без Илгизә белән булай да уялып кына килдек. Кая ул җырлап йөрү? Малайлар белән көймәдә йөргәнне кеше сизәргә тиеш түгел. Бик озак йөргәннән соң су салкыныннан туңа башладык. Юка киенгәнбез икән. Малайлар туңмыйлар. Кайрып-кайрып ишкәк ишкәч аларга кызу. Менә чыгармыйм әле. Иртәнгә кадәр йөртәм дип шаяра Гаяз. Йөртегез. Без ишәсе түгел. Иртән уч төбегез нишләр микән, диде Илгизә. Армиягә китәр алдыннан Гаяз мине тагын күпер башына алып чыкты. Без инде мәктәпне тәмамлап, 18-не тутырып киләбез. Агым суга карап, сөйләшми торабыз. Август төне салкынча, мин тагын юка киенгәнмен. Бу юлысы Гаяз минем туңганны сизеп, пиджагын салып бирде. Уртача буйлы, киң җилкәле, Маяковскийның яшь чагындагы портретына охшаган шундый ук кыска итеп киселгән чәч, биек маңгай, каш астыннан сөзеп карый торган кара күзләр. Тимердән кыеп ясалган сын кебек. Тик Гаяз Маяковскийдан матуррак. Гаяз бер сүз дә әйтми. Мин һаман көтәм. Нигә син шундый кыюсыз, Гаяз? Ник дәшмисең? Ул кинәт кенә тимер кебек каты куллары белән мине кысып кочаклады да, иреннәремнән каты итеп үбеп алды. Мин сине яратам дип әйтергә кыюлыгы җитмәде. Мискенкәем, ата-анадан ятим калып, ана назы күреп үсмәгәнгә, назлы сүзләрне белмәгәндер инде. Иртәгә армиягә китәм диде. Мине көт димәде. Ул армиягә, мин укырга киттем. Бер-беребезне югалттык. Мине үзеннән артык югары куйгандыр инде. Шуңа күрә эзләргә батырчылыгы җитмәгәндер. Югыйсә, куркаклардан түгел иде яшьлек дустым, сыйныфташым. Шулай итеп, берләнеп килгән мәхәббәт чәчәк атмый калды. Күңелемнең бер почмагында Гаязның яратам дип әйтергә җөрьәт итмичә кочаклап үбүе яшьлегемнең иң саф истәлеге булып саклана. Нияз янына килеп, кайтабызмы дидем. Бераз торыйк әле. Ул сүнгән сигаретын ташлап яңасын кабызды. Тамак кырып куйды. Күпер башына карап нидер күзәтте. Анда бер төркем хатын-кыз тора иде. Алар арасындагы Рауиләне шунда ук абайлап алдым. Менә эш нәрсәдә икән. Рауиләнең су буена төшәсен алдан ук белеп, мине дә чакырган. Бер мизгел эчендә дөнья үзгәрде дә куйды. Көн караңгыландымы, җил көчәйдеме, туңып дерелди башладым. Нияз теге яктан күзен алмый. Янында мин барында онытты. Аның өчен кояш әнә тегендә, күпер башында.
Менә хәзер бозларга сикереп, әнә шул кара суга чумарга иде. Минсез калсын иде. Шул мизгелдә башыма кире бер фикер килде. Алсу шарфның бер очын түшемә төшердем, икенче очын артка җибәреп чәчләремне рәтләдем дә Ниязның беләгенә ябыштым. Әйдә, күпер башыннан урап киләбез. Нияз карышмады. Аны култыклап, тигез атлап, кояш торган якка киттек. Юк бар сүз табып, аңа сыенып елмаеп барам. Менә тегеләр янына җиттек, исәнләштек. Рауилә янында тагын минем бер көндәш тора, аптека мөдире Тоня. Ул алаша чаклы марҗа нәрсә өмет итте икән. Атна сайын туган көн үткәреп, спирт эчертеп кияүгә чыгармын дидем икән. Үтеп барышлый аягына күзем төште. Туфлие, җәрәкә кимә кадәр. 40 размер микән? Рауиләсе ичмасам хатын кызга охшаган, бусы. Үтеп киткәч, аркам белән тегеләрнең карашын сиздем. Карагыз. Менә без нинди матур пар. Минем бәхетем менә шушы ал шарф кебек балкый. Элеп аяк астыннан бер балчык кисәк алдым да, агып барган боз өстенә ыргыттым. Төш күрсәң, агым суга сөйләп теләк теләдиләр. Мин ишемнән теләдем. Йөрәк әрнүләремне алып китегез, бускайлар. Миңа тынычлык килсен. Ул сөюемнең кадерен белсен. Мин аның кулы булыйм, чәчем белән җир себерим. Тик миңа хыянат итмәсен, башкага кызыгып кимсетмәсен. Мин бозлар күздән югалганчы карап калдым. Пружина кебек тартылып каткан гәүдәм ниһаять җиңеләеп китте. Күңелемдәге ярсу басыла төште. Әллә чыннан да агым су кайгын алып китәм икән? 2 апрель көнне директор безгә ял бирде. Язгы каникул бит. Нияз эшкә китте. Мин күп итеп кер юдым. Бер үзем генә калгач, кичәге вакыйгалар яңадан искә төште. Ниязның Рауиләгә карап ымсынып торган карашы йөрәгемне тагын кузгатты. Көне буе нишләсәм дә Рауилә белән әрепләштем. Ак күбектә Ниязның күлмәкләрен юам, үзем тегене сүгәм. Сиңа Ниязның күлмәкләрен юу насыйп булмас. Коридорны юып, аяк киемнәрен тизеп куйгач, синең туфлиләрең бер кайчанда Нияз ботинкалары янында тормас дим. Керләрне юып чайкагач, ишек алдына чыгып, Ниязның 4 күлмәген бауга элдем. Аның күлмәкләре янына үземнең матур ефәк комбинацияләремне тиздем. Бераз уйлап торгач, шкафтан әле бер дә кимәгән 2 ак трусигымны алып, салкын суда чылаттым да Нияз күлмәкләренең икенче ягына элеп куйдым. Менә, карагыз. Ниязның күлмәкләре 2 флангтан да минем киемнәр уртасында. Чиләктәге зәңгәр лифчигымны да Нияз күлмәге өстенә элдем. Минем әйберләр күргәзмәгә куйган кебек. Өебезгә каршы якта амбулатория. Аннан безнең бакча аша хирургия бүлегенә йөриләр. Үткән бире гел безнең өйне күзәтә. Тәрәзәләрне, баскычны юып белгән керләрне, кайберләре алдына карамыйча абына сөртенә баралар. Андый чакта ачуым килеп ишемнән генә кара, 2 күзең шунда калсын дим. Теге йылан да бүген анда бармый калмас. Карасын. 1 июнь мәктәптә иң дулкынландыргыч көн. Безнең мәктәптә иң зур бүлмә спортзал булганга, шунда парталар кертеп 200 баланы шыплап тутырдык. Уңайлырак урын алырга дип, укучылар бик иртә җыелганнар иде. Минем өчен дә бүген гаять җаваплы көн. 11 сыйныфым сынау бирә. Мин килеп керүгә, укучыларым сырып алдылар. Алар әниләренә сыенган бәбкәләр сыман миннән ярдәм көтәләр. Гөлчәчәк Хафизовна, нинди темалар булыр икән белмәдегезме? Әйттем бит инде, конвертны сезнең алда гына ачалар, бары шунда гына билгеле була. Ну шулай да сез нинди темалар булыр дип уйлыйсыз? Барысы да без үткән әсәрләр буенча. Дулкынланасызмы? Котышкыч, Гөлчәчәк Хафизовна, язалырбыз микән? Тырышыгыз инде. Сезгә таныш булмаган теманы җибәрмиләр. Әдәби әсәрләр алып килдегезме? Әнә, һәр өстәлдә китаплар. Минем сыйныфым тәрәзә яклап стена буена утырган.
Һәр берсенең өстәлендә чәчәк бәйләмнәре тора. Комиссия өстәлендә айрыуча күп. Комиссиядә утыручыларның күзен капламакчы булалардыр мискенкәйләрем. Сочинение язуның серен барыбыз да беләбез инде. Үз башыннан фикер йөртеп язардай сәләтле балалар 10-1. 4-5 текстны өтерләренә кадәр ятлап, күңелдән язучылар күпчелек. Укучыларның калган өлеше гармошка ясап килә дә, уч төбенә кысып утыра. Җае чыккан саен әкрен генә күчерә. Укытучылар аларны күрмәмешкә салыша. Укытучыларга каныккан завучлар гына, чибигә ташланган карчыга кебек капылт килеп, синең укучыларыңны коралсызландыра, яңадан кабатласа сынаудан куып чыгара. Директор конвертны ачып, кагазны миңа сузды. Гөлшәшә Хафизовна, темаларны укып аңлатыгыз. Укучылар тема сайлап алгач, һәрберсенең янына барып белешеп йөрим. Күбесе Шолоховның күтәрелгән Ширәм романы буенча коммунистлар образын яза. 2-3 укучымның әзерлеге түбән. Шулар өчен куркып, яннарында озаграк тоткарландым. Бармак белән төртеп хаталарын күрсәтә башлаган идем, көтмәгәндә завуч тавышы сискәндерде. Гөлшәшә Хафизовна, үзләре эшләсеннәр. Завуч Мыгыныч ишек янындагы өстәлгә менеп утырган да, часовой кебек залны күзәтә. Асылындырып утырган аякларында тузанлы итекләр. Ул кышын да, язын да күн итек киеп йөри. Туфлиләре юк микәнни? Мыгыныч 6 сәгать буена өстәл өстендә тик утыра алмады. Тәмәке тартырга чыккалады. Ул югында тиз генә барып, йомшак укучыларыма хаталарын күрсәтеп чыктым. Утырып калсалар, тагын 1 ел мәктәптә тинтрәп йөреп кенә рус телен барыбер белгәннән дә артык өйрәнә алмаслар. Мин Саша Колесников турына җиткәндә, Мыгыныч килеп керде. Сашаның эшен карап өлгермәдем. Ләкин аның янында тоткарланып торырга шелләдем. Завуч тагын кисәтсә, укучылар алдында оят. Мин үз гомеремдә беренче мәртәбә сынау алам. 22 укучым өчен җавап бирәм. Алар башка сыйныфлар кебек. Бик көчлеләре, уртачалары, йомшаклары да бар. Әнә Тәнзилә Шолоховның романын ачып, ниндидер цитата эзли. Мин аның эчендә борчылам. Ел буе гел 5-легә генә укыды, медальгә кандидат. Ничек язар икән? Янына да барып килергә иде дә, Мыгыныч укучылар алдында мыскыл итсән эшләрмен. Фагыйлә апа янына барып, Фагыйлә апа, берәр җай чыкса, Тәнзилә янына барып киләле. Эшен карап чык зинһар. Каушаудан хата җибәрүе бар дидем. Фагыйлә апа кату эше белән минем кулны кысты да, борчылма Гөлшәшәк, исең китмәсен иске чикмәнгә, Мыгынычтан курка торган күлмәкләр тузган диде. Ниһаять, 6 астрономик сәгать узды. Укучылар язмаларын тапшырып бетерделәр. Без сочинениеләрне директор кабинетына илтеп тапшырдык. Бүген арыгансыздыр инде. Килеп тормассыз. Иртәгә сәгать 8-дән тикшерә башларсыз, диде директор. Иртән 8 тулганчы җыелып беттек. 6 укытучы, 6 ассистент белән дәреслекләр, сүзлекләр, әдәби әсәрләр күтәреп кереп утырдык. Әле минем чыгарылыш сочинениесе тикшергәнем юк иде. Фагыйлә апа мине өйрәтеп, язма эшне тикшерү бик четерекле гамәл. Башта аны укып чыгасың, һәм хаталарын кагаз читенә карандаш белән билгеләп барасың. Шикләнгән сүзләрне, цитаталарны китап белән чагыштырасың. Сүзнең язылышында шикләнсәң, сүзлектән карыйсың. Бу оят эш түгел. Икенче кат тикшергәндә карандаш белән билгеләгәннәрне бозгыч белән сөртәсең дә, кызыл кара белән тамгалыйсың. Хата калырга тиеш түгел. Безнең эшләрне Рано тикшерә, ә медалистларныкы Казанга ук китә. Хата калса, ояты безгә дип сөйли. Директор шкафтан өем эшләрне алып, укытучыларга бирде дә, Гөлшәшә Хафизовна, сезнең эшләр монда түгел, комиссия председателендә, диде. Мин аптырап калдым. Ник алды? Башта үзем карап чыгам, диде. Гөлшәшәк, Габденур Мыгынович тарих кабинетындадыр. Шуннан барып ал, диде Фагыйлә апа. Анда барырга аягым тартмый иде шул. Минем сочинениеләрне култык астына кыстырып, Мыгыныч килеп керде. Яныма килде дә,
бер эшне айырып алып өстәлгә салды. Бу сочинение икелелек, начар язган. 4 биттән торган эшне завуч яшел пасты белән чуарлап бетергән. Кагаз читендәге озын-озын яшел таякларны икенче ягына чыгарлык итеп каты басып язган. Яшел кара белән язарга ярамаганын белмәдем икән. Сочинение Саша Колесниковныкы иде. Ул әдәбиятны ярата, үтелгән әсәрләрне гел укып бара, ләкин грамотасы аксый. Мөгыйнеш калын портфелен күтәреп, тәрәзә янындагы өстәлгә барып утырды. Сашаның эшен укып чыктым. Эштәлегенә ныклы дүртле куярга була. Тик хаталары чыннан да күп күренә. Орфография һәм стиль хаталарын бүлгәч, 3ле куярлык булды. Чөнки текстта бер үк төрле хата 3 урында кабатланган. Бу очракта ул бер генә хатага санала. Борчылудан кулым эшкә бармады. Тиле кебек утыра идем, Фагыйлә апа аркама төртеп пышылдады. Башка эшләреңне карый тор. Сашаның эшен дәфтәр иеменең астына ук яшереп куйдым. Төшке ашка кайтканчы бары 5 кенә эшне карап чыга алдым. Сочинениеләрне тагын директор кабинетына керттек. Башка укытучыларның чыгып киткәнен көттем дә хәлне Александр Николаевичка сөйләдем. Башкалар алдында гына тыелып торганмын икән, директор каршында түзмәдем. Гарләнүдән елап җибәрдем. Нишләп минем генә эшне тикшерәсең ул? Минекеннән башка тагын ничә класс бар? Аларныкына кагылмаган. Әйе, Габдинур Мөгинович комиссия председателе. Ләкин нигә әле сез елап торасыз, Гөлчәчәк Хафизовна? Үзегез ничек телисез, шундый билге куегыз. Сез бит ул эшләрнең хуҗасы. Җибегәнемнән уялып куйдым. Александр Николаевичка күтәрелеп карадым. Шигәдән агара башлаган чәче, зур зәңгәр күзләре, вак шадралы йөзе, кечкенә җинак авызы, сөйләшкәндә матур ялтырап китә торган алтын теше, укучыларга карата сабыр мөгалләмәсе, барысы да гел элеккечә, безне укыткандагы кебек. Аның белән сөйләшкәч, бик рәхәт һәм җиңел булып китте. Төштән соң тагын җыелыштык. Мөгыйнеш юклыктан файдаланып, базар ясап алдык. Мәктәптәге барлык хәлләрне дә белеп торучы Фагыйлә апа, Гөлчәчәк, Мөгыйнешнең Сашага ни өчен икеле куйдыртырга теләгәнен беләсең киләме дип сорады. Ни өчен? Узган ел 10нчы класста Габдинур Мөгыйнеш тарих укыта иде. Саша нишләптер Мөгыйнешка каршы дәшкән. Ул Сашага класстан чыгып китәргә кушкан. Теге тыңламагач, барып ябышканда сөйри башлаган. Саша этеп җибәргән. Сугыша язганнар. Менә шуның өчен ала ул Сашадан. Сыгыннан Мөгыйнеш ул классны ташлады. Быел яз көне химия укытучысыннан еллык контроль эш үткәреп, Сашага икеле куйдыртты. Әгәр сочинениедән дә икеле куелса, бала аттестат ала алмаячак. Мин бу хәлләр турында хуштан китеп тыңладым. Куркыныч иш бу. Укытучы шундый буламыни? Укучыдан үч алырга тиешмени? Андый кеше мәктәптән 100 чакрым ераклыкта торырга тиеш. Кич белән безнең өйгә Колесников килде. Ул бик уялып кына мине чакырып чыгарды. Саша каушап, бер аягыннан икенче аягына баса, таптана. Нечкә озын буйлы, кечерәк башлы, оялчан зәңгәр күзле егет борчылудан агарып калган. Гөлчәчәк Хафизовна, миңа икеле куйдыгызмы, диде ул. Мин аптырап калдым. Чыбыксыз телефон шәп тәшли безнең мәктәптә. Укытучыларда телләрен тыя алмый икән. Кем әйтте? Ишеттем инде. Әле бер эшкә дә билге куймадык. Икелеләр дә, бишлеләр дә юк. Икенче сынауга яхшылап әзерлән. Юкка борчылып йөрмә. Ниһаять, язма эшләрне тикшереп бетердек. Билгеләр куйдык. Һәрберсенә рецензияләр яздык. Медалистларныкын аерып, ак җип белән пычмакларыннан тектек. Ассистентларга кул куйдыргач, эшләрне Мөгыйнешка бирдем. Ул башкалар шикелле тиз генә кул куймады. Сынау комиссиясе председателе 2 тавышка ия. Мин сезнең билгеләр белән килешмим. Билгеләр күтәренке. Эшегезне раслый алмыйм, диде. Әмма күрәсең, Александр Николаевич үз сүзен ныклап әйтте бугай.
Хәеров яңадан шәпшеп йөрүдән туктады. 11 В сыйныфының билгеләрен аңлатканда башта шомлы тынлык урнашты. Тәнзиләнең билгесе 5-кә 5 дигәч, сыйныф кул чапты. Димәк, башка сынауларында 5-легә бирсә, Тәнзилә медалист булачак. Исемлек буенча Колесников Саша. Эштәлеге 4-ле, грамотность 3-ле дигәч, Саша шатлыгыннан кып-кызыл булып, 2 кулы белән йөзен каплады. Бу сынау миңа Сират күперен үтү белән бер булды. Рус теле укытучыларының бер күңелле традицияләре бар икән. Бүтән комиссияне җыеп, сочинение юалар. Банкетка кем нәрсә булдыра, шуны алып килә. Ул көнне бездән башка кеше мәктәптә күренмәде. 3 өстәлне бергә куштык та өсләренә чиста плакатлар җәеп, бар булган әйберне тиздек. Кем тозлы каз, кайберләре салат, икенчеләре 3 пешмак алып килгән иде. Берничә тостан соң китте көлешү, китте шаушу, беркемне тыңламый, Фагыйлә апа мәҗлесне үз кулына алды. Җәмәгать, җитәр. Ашау күрмәгән кебек капланмагыз. Үзебез белән булган кызыкларны сөйлик. Әллә безнең эштә азмы ул? Үзем башлыйм. Шушылай җәй көне сочинение яздырдык. Бераз тикшердек тә таралыштык. Яшь укытучылар Люция Нуртдиновна белән Зинаида Васильевна бездән калдылар. Хәтерлисезме аларны, дип кайтарып сорады Фагыйлә апа. Әйе, хәтерлибез. Менә шулар икесе тикшерергә калдылар. Бер заман төнге 12дә безнең ишекне кагалар. Кемнәрдер баскыч төбендә шаркылдап көлә. Чыксам, Люция миңа кагаз төртә. Фагыйлә Галиевна, укып карагыз әле, ди. Ялдында ут кабыздым да, Люция күрсәткән урынны укый башладым. Минем йөздә үзгәреш күреп, тегеләр тагын көләргә тотындылар. Аларга мин дә кушылдым. Көлә-көлә күздән яшьләр акты. Бу Сәлимханов дигән аңгырарак укучының сочинениесе иде. Анда булай язылган: Тарас сказал Андрею, чем тебя породил, тем и убью. Мәҗлестәгеләр гөрләтеп көлде. Байтак мәзәкләр тыңлап, көлә-көлә тәмләп шәйләр эчтек. Кайтырга җыенган идек, ишек янына килсәк, исебез китте. Мәктәпне тыштан йозак белән бикләп киткәннәр. Ярый әле җәй ае. Тәрәзәләр ачык иде. Ишек алды ягындагы тәрәзәне ачып, иратлар теге якка сикереп төштеләр дә башта әйберләрне алдылар, аннан соң безгә чыгарга булыштылар. Шулай итеп, уку елы, минем беренче укыту елым тәмамланды. Безне җилтерәтеп сәгать ярым эчендә Чаллы пристанена китереп җиткерделәр. Бары 120 чакрым ара үттек. Шул чакрымнар безне бөтенләй башка кеше итте дә куйды. Без хәзер кышлар кебек азат. Дәрес планы төзисе дә юк, идән юасы, ашарга пешерәсе дә юк, хастаханәдән чакыру да, авырулар да юк. Без ваемсыз егет белән кыз Кам өстендәге ак пароходка килеп кердек. Чемоданнарны урнаштыргач, өс башны рәткә салып һавага чыктык. Беренче класслы палубага беренче мәртәбә аяк басуыбыз. Ачлы туклы үткән студент елларында иң аскы катта капчыклар, мишкәләр, әрҗәләр арасында утырганда, өске палубадагы кешеләргә кызыгып карый идем. Алар башка дөнья кешеләре кебек тоелалар. Анда менү хыялда гына иде. Теплоход йөрәкләрне дәртләндереп гудок биргәч, ыгы-зыгы тукталды. Матрослар тимер баганага бәйләнгән юан бауларны сүтеп алдылар, трапны тартып төшерделәр. Салмак кына борылып, теплоход юлга чыкты. Дебаркадерда озатучылар кул булгап калдылар. Судан ипи һәм булка кисәкләре чүпләргә дип ияргән акчарлаклар югарыга күтәрелеп, бераз безне озата бардылар. Кама киңлегенә чыккач, безнең теплоход йөрешен тизләтте. Яр буендагы эсселек кимеде. Яшькелт дулкыннарның дымлы җиле иркәләде. Теплоходның борынына барып бастым. Ходаем, бар микән дөньяда тагын шундый матурлык. Кояш нурларында елга өстендәге вак дулкыннар, көмеш балыклар сикерешкән кебек, бер-бер артлы тәгәре иде. Бишектәге баланы аркасыннан бәпләгән кебек, теплоходка дулкыннар бәрелә. Вакыт бүген минем өчен мәрхәмәтле. Ашыктырмый, борчымый, минутларның, секундларның кадерен белеп әкрен генә ага. Мин хәтта аны тоям. Ул нәкъ тын елга агымы. Тынычланган йөрәгем тибеше кебек.
Шушыдыр инде тормыш гармониясе. Теге бозлар жылы диңгезгә барып җитеп, минем сагышларымны эреткәннәрдер. Теләгем кабул булгандыр. Шушы караптан төшмичә, зәңгәр елга буйлап гомер буе агарга да агарга иде. Төшке аш вакыты килеп җитте. Ниязның ашка интеккәнен күз алдына китереп, үзәгем өзелде. Гүя балам ашка тилмергән. Шул мизгелдә чулпаным искә төште. Нишли икән бәбекәшем, йөрәгем шиметеп алды. Кызым мине эзли торгандыр, елыйдыр. Юләр, кеше сүзенә карап, нишләп баламны калдырып киттем? Бар нәрсәне ташлап шушы минутта ул кызым янына кайтып китәр идем. Нияз, борчылганымны белеп, бер ни дә булмас. Әби аны синең белән миннән яхшырак карый дип мине юата. Ялгыштык. Ялым ял булмас инде. Ялгышмадык. Әле өйләнешкәннән бирле икәүдән икәү ял иткән булмады. Иртәнге ашларның берсеннән соң бүлмәгә кайттык. Нияз минем кәефем юклыкны сизеп алды. Авырмыйсыңмы син? Юк. Ни булды соң? Бер ни дә булмады. Кил алайса яныма карчыгым. Нияз мине үзенә тартып кочакламакчы иде, этеп җибәрдем. Ул аптырады. Мин авырга узганмын. Иртәдән бирле тиерләнгән кайгы яшьләре мөлдерәп күздән тәгәрәде. Нияз пушаманда калды. Килгәннән бирле шушы караваттан төшмәдек. Мин йодрыкларым белән матраска бар көчемә китереп суктым да, мендәргә капланып еларга керештем. Туктале, елама. Нишләргә соң миңа? Үләргәмени? Беренчесендә дә үлгәннән калдым бит. Беренчесе авыр инде ул, икенчесе җиңел үтәр. Синең аркада шушы хәлгә төштем. Мин үлгәч, сиңа рәхәт булыр. Яшь хатынга әйләнерсең. Бала тапкан саен хатын-кыз үлә башласа, җирдә кеше калмас. Юләр уйлар белән башыңны катырып ятма. Нияз бераз тынычландырды. Аралары 2 яшь кенә була бит. Ничек укытырмын? Җае чыгар әле. Әби дә булышыр, мин дә карармын. Ниязның соңгы сүзеннән көләсем килде. Елаудан туктадым. Син инде ул бала карар кеше. Ашарга кайтырга да вакыт таба алмыйсың. Рәтен табарбыз. Безгә тагын бер малай артык булмас. Миңа җиңел булып китте. Чыннан да, нигә куркамсың әле? Карынымдагы ярма бөртеге кадерле генә җан иясе миңа бик тә кадерле тоелды. Кулымны ишемә куйдым. Кем булыр икән? Кызмы? Малаймы? Малай булса ярар иде. Ниязга ул кирәк. Минем кәеф күтәрелгәнне сизеп, Нияз шаяртып, монысы обязательно малай була. Безгә аны Гөлкәй пароход китерде. Моряк туачак. Менә күрерсең, диде. Ялы бетмәсә дә Нияз эшкә чыкты. Берничә көннән ул яңа хәбәр алып кайтты. Гөлчәчәк, Аркадий Николаевичлар Азнакайга күчеп китәргә җыена. Ул бүген мине чакырды да, баш врач булып каласың. Мин инде министр белән сөйләштем, диде. Син ничек уйлыйсың? Риза булыргамы, юкмы? Син үзең ничек уйлыйсың? Бу минем өчен көтелмәгән тәкъдим. Кулыңнан килмәслек эш түгелдер әле. Белемең җитәрлек, хылкың ипле. Ул гына аз шул. Безнең больницаның базасы юк. Специалистлар җитми. Биналар җимерек, аппаратура, инструментлар юк. Алырсыз. Яңа больница сала башладылар бит инде. Ул сакаллы объектның төзелгән чаклысы ишелеп беткән инде. Бу сөйләшүдән соң Нияз байтак икеләнеп йөрде. Ул турыда берәүгә дә сөйләмәдек. Хәтта әнкәйләргә дә әйтми тордык. Ял йортыннан кайтып, 2 атна үткәч, Менәвәрә килеп керде. Миңа бик сынаулы караш белән текәлеп торгач әйтә куйды. Син икенче бала алып кайтырга җыенасыңмыни? Әйе, тәвәккәлләдем. Кызың бик кечкенә бит әле. Карый алырсыңмы соң? Менәвәрәнең минем эшкә тыкшынуына ачуым килде. Нигә карамаска? Мин кемнән ким? Юк, мин былай гына. 2 яшь бала белән эшләүе авыр булыр дип кенә әйтүем. Син моны кемнән ишеттең? Рауиля Гариповнадан. Ул синең анализлар тапшырып йөргәнеңне күргән. Кичә ординаторскайда утырганда
Испугалась, что мужа уведут. Решила второго рожать, ди. Шул кадәр ачуым килсә дә сиздермәскә тырыштым. Менәвәрә күзен йылтыратып, нишләр микән дип миңа карап утыра. Мин булдыралган кадәр тыныч кына: Мескен. Үзе бала таба алмагач, көнләшә торгандыр инде. 26 яшенә җитеп, кочагына бала алмаган, бала имезүнең тәмен татымаган. Әгәр яңадан берәр сүзен ишетсәм, безнең гаилә эшенә кысылып йөрсә, районнан кудыртам мин аны, дидем. Менәвәрә иртәгә үк минем сүзләрне тегеңә илтеп җиткерәчәк. Август уртасында Ниязны Казанга министрлыкка чакырдылар. Ул аннан приказ белән баш табиб булып кайтты. Күпләр өчен бу көтелмәгән хәл булды. Минем көндәшләрнең эшләре тагын бик нык пошкандыр инде. Ләкин хәзер аларның берсе дә моны сиздерми. Очрашканда мөләем генә исәнләшеп китәләр. Мин алардан да мөләемрәк булырга тырышам. Иң мәзәге шул булды. Амбулаториядә авыз тутырып Нияз Салиховичка пар түгел дип минем турыда сөйләп йөргән кешеләр хәзер юхаланып, бер алдыма, 5 артыма төшеп тора. Вакытында күтәрә алмаслык булып тоелган сүз хәзер мине борчымый. Мин үземнең Ниязга тиң икәнемне беләм. Нияз муеннан эшкә чумды. Казаннан сәламәтлек саклау министры дәртләндереп җибәргән. Мөмкинлекләрне булдырырбыз, яңа елдан больницаны төзетеп бетерү өчен акча бүлеп биребез дигән. Хәзер Нияз атна саен шушы эшләр белән Казанга йөри. Башка нәрсә күзенә күренми. Минем быел дәресләр җитәрлек. Атнага 18 сәгать. Сентябрь уртасында укуны ташлап, колхозга чөгендер алырга чыктык. Моңа укучылар да, укытучылар да шатландык. Җәйге иркен тормыштан соң парта арасына күнегү бик җиңел түгел иде шул. Октябрь башында тагын бер яңалык булды. Җитәкче кеше партияле булырга тиеш дип, Ниязга партиягә керергә тәкъдим иткәннәр. Тиз генә анкеталар тутырып, кандидат итеп алдылар. Мин үзем чын күңелем белән партиягә инанган кеше. Минем күзаллавымча, коммунистлар минем әткәй кебек иң мәрхәмәтле, саф күңелле кешеләр булырга тиеш. Ниязны да шушы сыйфатлары өчен ихтирам итәм. Ул чыннан да коммунист исемен йөртергә лаек кеше дип саныйм. Чираттагы укытучылар киңәшмәсенә райком секретаре Бурнаев килде. Директор сүзне беренче итеп аңа бирде. Иптәшләр, башка эшләр белән шөгыльләнүегезне туктатып торыгыз. Дәфтәрләрегезне яңадан тикшерерсез. Иптәш Бурнаевны әһәмият белән тыңлагыз. Райком секретаре трибунага чыгып баскач, барча күзләр аңа төбәлде. Уртача буйлы, киң җилкәле, кырсагы костюмын төртә башлаган тигәле бу кешене юан дип әйтеп булмый. Куе чәчле, киң маңгайлы зур Бурнаев сөйкемле күренде. Өстендә бик пөхтә зәңгәрсу костюм, ак күлмәк һәм костюмы төсендә зәңгәр галстук, бәйрәмчә киенгән. Ул районыбызның үсеше турында, колхозчыларның тырыш хезмәтләре һәм ирешкән уңышлары турында сөйләде. Аннан соң мәгариф өлкәсенә күчте. Бу мәсьәлә безгә кагылганга дәфтәр тикшерүдән туктадык. Фәннәр буенча эшнең торышы рус телен укытудагы кимчелекләргә кагылды. Иптәшләр, беркемгә дә сер түгел, безнең районда рус теле укытуда кимчелекләр күп. Бу бигрәк тә авыл мәктәпләренә кагыла. Менә уйлап карагыз. 10 ел буе мәктәптә рус теле укып чыккан егетләр призывной комиссиядә 2 сүзне ялгап сөйләшә белмиләр. Кайбер мәктәпләрдә рус телен хәтта специалист булмаган кешеләр укыта. Сездә район үзәге мәктәбе булганга хәл яхшы, ләкин югары белем алмаган иптәшләрегез бар. Андыйларга укуларын дәвам итәргә кирәк. Иначе урыннарына югары белемле специалистлар билгеләргә туры киләчәк. Бу җөмләдән соң Бурнаев залга елмаеп карап торды да, менә берәр көнне үзем специально килеп, рус теле укытучыларына диктант яздыртам әле. Кемнең белеме ничек икәне шунда күренер, диде. Залда бернинди үзгәреш сизелмәде. Көн буе ашамаган эчмәгән укытучылар икенче сменаның дәресләрен тәмамлап, көчкә җыелышка кереп утырганнар иде. Кайсысы йокымсырый, әллә кайсысына Бурнаевның сүзләре барып җитмәде, әллә мондый мәгънәсез кимсетүләргә күнеккәннәр, беркем бер нәрсә әйтмәде. Мин аптыраудан янымда утырган Фагыйлә апага язу җибәрдем.
Фагыйлә апа, бу кеше рус теле факультетін тәмамлаганмы? Фагыйлә апа минем кәгазьгә өстәп язды. Көчкә безнең кичке мәктәпне тәмамлап, 2 ел партшколада укып кайтты. Алай булгач, дипломлы белгечләргә диктант яздыртырга хакы бармы соң аның? Синең белән миннән хак сорап тормый ул, власть үз кулында. Арудан йөзләренә сары кыйылган укытучылар алдында ширтсәң каны чәчрәп чыгарлык кызыл чырайлы Борнаев хәзер бер дә сөйкемле күренми. Партия башындагы кешеләргә инанып, аларга ихтирам белән карарга өйрәнгәнгә, бу кешенең тозсыз чыгышыннан соң нәрсәдер югалткан кебек булдым. Борнаев дәртләнеп дәвам итте. Авылларда йөргәндә шундый укытучыларны күрергә туры килә. Абзарда йөргән киемнәре белән учительскаяга килеп керә. Телогрейкасыннан тиресисе килә, гамажы гармун сыман сырланып асылынып төшкән укытучы укучыларга һәр яклап үрнәк булырга тиеш дибез бит. Укытучы чын педагог икән, аның мал карарга вакыты калмас. Мин үземнән бигрәк гомер буе эшләгән укытучыларны чын күңелемнән кызгандым. Мал турында сүз чыккач, әйтми китә алмыйм, иптәшләр. Инде бик күп укытучылар сыерларын тапшырып бетерделәр. Сезнең коллективта гына бу эш сүлпән бара. Менә, Мисалия Латыповнаны чакыртып сөйләшкән идек, ул каршы килә. Сыерын сдавать итәргә теләми. Мисалия апа тыныч кына: "Минем 4 балам ни ашарга тиеш соң? Аларга сөтне сез китерерсезме?" диде. Борнаев тавышын күтәребрәк җавап бирде. Магазиннарда сөт сатарга кушылды. Мал карап мәшәкатьләнгәнче әзерлеген алып кайтасы. Минем кибеттә чират торырга вакытым юк, 2 смена эшлим. Мисалия апаның кабынып китүеннән курыкты бугай директор. Урыннан торып: "Иптәшләр, докладчыны бүлдермик. Әйтәсе сүзләрегез булса, чыгышка әзерләнегез", диде. Фагыйлә апа минем кәгазьне алды да тагын нәрсәдер язып төртте. Районның ит тапшыру планын арттырып үтибез дип, халыкның сыерын көчләп җыялар. Орден алырга телиләр бугай. Фагыйлә апа хаклы булып чыкты. Безнең район ит тапшыру планын 1 елда 3 еллык итеп үтәде. Бөтен республиканы шаулаттылар. Борнаевка һәм аның кешеләренә орденнар бирделәр. Районга күчмә кызыл байрак тапшырдылар. Тик авыл көтүендә юньләп сыер калмады. Урам буйлап эзләп сөт таба алмыйча кайткан чаклар булды. Кибеткә 1-2 фляга сөт чыга да, шунда ук сатылып бетә. Безнең кебек 2 смена эшләгән кешегә чират җитми. Борнаевның киңәшмәдәге сүзләрен кайткач Ниязга сөйләгән идем, ул бер дә аптырамады. Алар үзләрен власть башына мәңгегә килгән дип хис итәләр. Законында үзләренә ничек кирәк, шулай буралар. Партияның авторитетын җимерәләр. Шигендердән кайтып, беренче көн укытырга килгәч, Зауч Мыгыныч иртән дәрес планнарымны сорап алды. Аларны тикшереп биргәч, бик кыска язылган: "Мине 9нчы класстагы дәресегезгә алып керегез әле", диде. Мин бик каушап төштем. Сиздермәскә тырышып: "Керегез, ләкин шигендердән соң укучыларның әзерлеге юктыр әле". "Ничего, миңа классны өйрәнергә кирәк". Ул 9нчы сыйныфның нәрсәсен өйрәнә икән Мыгыныч? Миңа аларны быел гына бирделәр бит әле. Моңа кадәр нигә өйрәнмәгән? Дәрестә гадәттәге җанлылык булмады. Дәреснең темасы 19нчы гасырның 60нчы еллар әдәбиятына күзәтү иде. Лекция итеп төзелгәнгә, дәреснең күп өлешендә үзем сөйләдем. Эштәлеге хәтсез әйбәт булса да, күрсәтмә әсбаплар юк иде. Укытучылар белән мәш килеп, лабораториядан алырга онытканмын. Ичмасам, язучыларның портретлары да кул астында түгел. Мин терсәкне тешләрдәй булдым. Шундый үкендем, шундый хурландым. Мыгыныч анализ ясарга ашыкмый. Һәр атнада дәрес планнарымны тикшерә дә, проверил, Завуч Хаиров дип имзасын куя. Аның автографлары байтак җыелды инде. Ну, мине хәзер русча әйтсәк, голыми руками не возьмешь. Мыгынычның миннән калмый дәрескә йөрүен күргәч, Фагыйлә апа очраганда елмаеп күз кыса. Күрдеңме инде абзаңның кем икәнен? Ул әле сиңа Саша Колесниковаңны еш искә төшерер ди. Хәзер планнарны озын һәм эчтәлекле итеп төзим. Дәрестә күбрәк укучыларны катнаштыру өчен төрле алымнар эзлим. Һәрберсенә аерым-аерым эш бирәм.
Берсе дәрескә эпиграф әзерли, икенчесе күрсәтмә материалларны тактага алып куя, кайберләре өстәмә материал табып доклад ясый. Хәеров дәресләргә кергәч, бәйләнерлек урын калмасын дип тырышам. Юк, алай түгел. Дөрес сөйләмим. Мөгыйнеш өчен тырышмыйм. Минем бик яхшы укытучы буласым килә. Соң булса да башыма бер акыллы фикер килде. Көндәшләр дә, дошманнар да бер яклап начарлык эшләсәләр, икенче яклап яхшылык эшлиләр. Көнләшүдән мин Ниязга тиң булыр өчен тырышам. Мөгыйнеш аркасында үземә кечкенә тәҗрибә туплап, эш алымнарымны булдырам. Алар миңа үсәргә булыша. Менә салкын көздә җитте. Урамда карлы яңгыр ява. Яңа елга күп калмады. Рәхмәт сиңа 60-нчы ел. Безгә син рәхимле булдың. Калган көннәрең дә имин үтсен. Октябрь бәйрәмендә Рауилә Хәйдәргә кияүгә чыкты. Хәйдәрне ветеринар булганы өчен башта тиң күрмәгәндер инде. Нияздан өметен үзгәч, санат булмаса, солдат та ярап куйды. Ниязны никтер тиң күргән иде дә бит, ләкин ул минем үземә дә бик таптаман гына. Юлларыңа ак җәймә, Рауилә. Кеше иренә кызыгып йөргәнче, күптән башлы күзле булырга иде. Төшкән җиреңдә таш бул. Тик әле синең барыбер ачы яшьләрең тамар. Тормыш арбасын сөйрәп, йөзеңнең нурлары кимегәндә синең кебек берәрсе Хәйдәреңнең башын әйләндерми калмас. Мин хәзер дөньяга киләсе балам өчен көрәшәм. Эшлим, яшим, ярамаганны ашамыйм, эчмим. Ни ашыйсың килә, барысын да аша. Үзеңне тыйма. Синең хәлең яхшы, ди Нияз. Ул минем эшкә колагын куеп, баланың кыймылдаганын тыңлый да аның белән сөйләшә. Әй малай, нык тибенмә. Әниеңне обижать итмә. Безнең янда уйнап йөргән Чулпанны тезенә утырта да, кызым, әниең бәбәй алып кайтсынмы, ди. Чулпан аңлаган сыман бәбәй, бәбәй, ди. Кызыбызның теле бик тиз ачыла. Ул хәзер җөмләләр тизеп сөйләшә. Карынымда кыймылдаган икенче баламны кулларым белән сыйпыйм да, бала табасым искә төшкәч, куырылып китәм. Эй Ходаем, рәхмәтләреңнән ташлама. Исән-имин бәбәйләргә язсын. Баламның 4 саны төгәл булсын, сау сәламәт тусын дип ялварам. Күңелемне башка нәрсә борчымый. Җаным тыныч. Нияз миннән канәгать. Гөлчәчәк, синең холкың җайлы. Кемгә кияүгә чыксаң да, бәхетле кеше булып яшәр идең. Сине укучыларың да белеп ярата. Шундый яхшы күңелле син, ди. Бәхет шушыдыр инде. Беләм, бәхетле тормыш шалт аяз күктән генә тормый. Язмыштан андый бәхет көтеп, артык күпне өмет итеп алданырга ярамый. Яшәү көрәш бит ул. Шулай да, үзәк өзелеп, газаплардан күңел канатлары шиңеп төшкәндә, зәңгәр идел өстендәге ак пароход көтәдер кебек. Бүгенге авырлыкка чыдасаң, алда рәхәтрәк булыр дип өметләнәсең. Һаман бәхеткә омтыласың, һәм бушка түгел. Ачы кайгылар, үлем сөремнәре аркылы узганнан соң тормыш тагын да кадерлерәк тоела. Башыма бер хыялый уй килә. Оҗмах теге дөньяда диләр. Бәлки, без нәкъ шул теге дөньяда яшибездер. Оҗмахыбыз да, тәмугыбыз да шушындадыр. Тирә-ягыма карыйм да дөньяның гүзәллегенә исем китә. Нурлы кояш астында шаулап үскән урманнар, шул урман аланнарында үскән көмеш сабаклы умырзаялар, Тургай җырына күмелгән зәңгәр җитен басулары, тауларыбыздан шилтерәп аккан саф сулы чишмәләр, яңа пешеп чыккан ипинең хуш исләре, барысы да безнең бәхет өчен яратылгандыр. Шушы оҗмакта һәркемнең үз өлеше бардыр. Укыды Эльвира Камалетдинова.